Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Әлмәттә электр самокатын йөртүчене бәрдергәннәр. Юл транспорт һәлакәте Ленин төзүчеләр буҗрасында булган. Әлмәттәге йортларның берсендә дәүләт торак инспекциясе 21 хукук бозу ачыклаган. Тикшерү эшләре дәвам итә. Җәйге каникуллар ял итү өчен генә түгел, яшүсмерләр үзләренең сынап карау һәм беренче акчаларын эшләү өчен дә яхшы мөмкинлек. Әлмәттә электр самокатын йөртүчене бәрдергәннәр. Бу хакта шаһитлар хәбәр итте. Фотосурәттә безгә ЮХИДИ хезмәткәрләренең ничек эшләвене күренә. Юл транспорт һәлакәте Ленин төзүчеләр буҗрасында булган. Госавтоинспекция напоминает, что двигаясь на средстве индивидуальной мобильности и велосипедах, на тротуарах и пешеходных дорожках необходимо предоставлять преимущество движения пешеходам, спешиваться перед пешеходным переходом, переходить улицу только по пешеходному переходу, предварительно убедившись в своей безопасности, не отвлекаться во время движения на мобильный телефон и иные гаджеты, держать руль обеими руками. Әлмәттәге йортларының берсендә дәүләт торак инспекциясе 21 хукук бозу ачыклаган. Тикшерү эшләре дәвам итә. Шулай ук җылыту сезонына әзерлекне дә карыйлар. Там что-то течет. Ну, замечательно. Бөтен шәһәр буйлап махсус комиссиялар йортларны тикшерәләр. Моны җылыту сезоны алдыннан эшлиләр. Көн саен дәүләт торак инспекциясе хезмәткәрләре, башкарма комитеты хезмәткәрләре белән бергә күп квартирлы йортларның җылыту сезонына әзерлекләрен тикшерәләр. Ужасно пошло, и вся вода течет в подвал. Вот, пластиковый подвал. Такое быть не должно. Су булай агып утырырга тиеш түгел. Белгеч сүзләренчә, торба сыйфатлы итеп алыштырылмаган һәм хәзер су подвалга агып төшә. Биредә хукук бозулар теркелгән һәм шунда ук идарәче компания вәкиленә кисәтү ясалган. Здесь мы уголочек отсоединем. Один слой разбить. Необходимо стеклопакет заменить. Шулай ук инспектор подъездларының түбәләрен дә карап чыкты. Мусороловитель. Да, должна быть такая корзиночка, чтобы туда мусор не попадал и не засорялся этот внутренний водосток. В ходе проверки были выявлены нарушения как в подвальном помещении по содержанию системы теплоснабжения и отсутствие теплоизоляции, отсутствие ревизии запорной арматуры, течь канализации. Течь через впускники системы горячего снабжения. Дом не готов к зимней эксплуатации. Паспорт готовности дом не получит. Системалар 15 сентябрьгә әзер булырга тиеш. Бу кышкы сезонга әзерлекнең паспорты белән раслана. Барлыгы 21 хукук бозу ачыклаган. Идарәче компанияга җитешсезлекләрне бетерү өчен кисәтү тапшырачаклар. Төзекләндерүгә 10 көн биреләчәк. Җәйге каникуллар ял итү өчен генә түгел, яшүсмерләргә үзләренең сынап карау һәм беренче акчаларын эшләү өчен дә яхшы мөмкинлек. Лето, в принципе, хорошая пора, чтобы заработать свои деньги. Может что-то поднакопить, к школе купить, и так купить на свои хотелки что-нибудь. Җәйге эш яшүсмерләр өчен зур тормышның үзәнчелекле үрнәге булып тора. Берәүләр өчен ул теләгән әйбергә акча җыю, икенчеләр өчен бәйсез булу мөмкинлеге. Работа всего 3 часа, поэтому это легко и, в принципе, как летняя подработка, очень хорошо мне подходит. Анастасия Королева эшләгәненә әле бер ай да юк. Мондый эш өчен түләү лаеклы дип билгели ул. Ну, 8000 в месяц. Я думаю, да, всего 3 часа и 5 дней в неделю, это вполне. Җәйге эш балаларга һөнәрләре белән танышырга, коллективта аралашырга, яңа кешеләр белән танышырга мөмкинлек бирә һәм шулай ук җаваплырак булырга да өйрәтә. Скорее всего, то, что есть некоторые работодатели, они дают работу, ты берешь на себя некоторую ответственность, и ты как бы уже закаляешься этой работой. Яшүсмерләрне һәр җәй саен эшкә алалар. Һәрберсе хезмәт хакыннан тыш тагын өстәмә түләүләр дә алачак шәһәр һәм министрлыктан. Также хотелось подчеркнуть, что благодаря поддержке Министерства труда ежегодно выделяется финансовая поддержка на трудоустройство несовершеннолетних детей. Да. В этом году эта поддержка финансовая на 1 месяц работы составляет 2650 рублей. В сумме с поддержкой администрации города выходит средняя заработная плата в районе 10 тысяч за 3 часа работы в день, 5 дней в неделю.
Теләге булган һәркем җәй көне эшкә урнаша ала. Моның өчен Әлмәтнең мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итүдә җитә. Яшь эзләүчеләрне шәһәр автомобиль юллары идарәсе эшкә урнаштырырга әзер. Балалар төзекләндерүдә ярдәм итә алачак. Клумбаларга су сибергә яки башка эшне башкарырга. Кроме нефтяного сектора и ГУАДа, у нас также благодаря поддержке города реализуются денежные средства в подведомственных учреждениях администрации города. Это в школах, спортивных объектах, подростковых клубах, культурных центрах, где дети могут себя реализовать в трудовой деятельности по благоустройству территории, по работе с архивом. Ике җәй эшендә Әлмәттә 40 бала эшкә урнаштырылган. Бөгелмә районда җирле хатын-кыз җинаятьтә шикләнелә. Тикшерү версия буенча исерек хатын үз иренә һөҗүм иткән. Бу хәл Подгорный бистәсендә спиртлы эчемлек эчеп утырган вакытта була. Ир белән хатын арасында низаг чыга һәм икенче тормыш иптәшенә кадалган киселгән яралар ясый. Торак инспекциясе социаль челтәрләрдә район халкының шаһитләренә җавап бирде. Түбән Мактамада Некрасов урамындагы 30-нчы йортта яшәүчеләр түбәнне ремонтлауны сорадылар. 4 ел элек реконструкция булган инде, ләкин су агып төшә торган труба зыян күрә һәм су стена буенча ага. Яз көне түбәдән начар беркетелгән металл капламы да төшкән. Торак инспекциясе подрядчыны әле проблеманы хәл итергә мәҗбүр итте. Төзүчеләр проспекты 45А, Шевченко, 7 һәм Җәлил урамы 23 адреслары буенча яшәүчеләр йортларының подвалларында канализация сулары җыелуга зарланган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча подваллар киптерелгән, су тыгылу урыннары бетерелгән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.